Исәнмесез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә педагогларның август киңәшмәсе узды. Халыкара яшьләр һәм физкультурачылар көне зур спорт бәйрәменә әверелде. Татнефть Хәйрия фонды фиджитал уеннарда иң яхшыларны ачыклады. Әлмәт Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең педагогик советы утырышы катнашучыларын кабул итте. Очрашуның мөһим темасы тәрбия мәсьәләләре һәм шуңа бәйле рәвештә мәгариф оешмаларында тәрбия бирүнең эш программасын гамәлгә ашыру. Педагогларның август киңәшмәсе быел республика форматында төрле секцияларда уза. Әлмәттәге очрашу тәрбия мәсьәләләренә кагылышлысы. Калабызның Нефтче мәдәният сараена җыелган кунакларны район башлыгы Тимур Нугуманов сәламләде. Ул районда мәгариф өлкәсендә алып барылган сәясәт хакында сөйләде. Педагогларга авыр хезмәтләрендә уңышлар теләде. Конференциядә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Асадуллина да катнашты. Алар район башлыгы белән бергә республикада колач алган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында сәхнәдән быел 1нче сыйныфка баручы балаларга уку әсбаплары тутырылган сумкалар бүләк иттеләр. Алсу Асадуллинаның тәрбия мәсьәләләренә кагылышлы. Бу елдан тәрбия институты каршында торган төп бурыч ватанпәрвәр буын тәрбияләү. Аны төрле юллар белән башкару күз алдында тотыла. Шул исәптән өстәмә белем бирү ысулы белән дә. Чөнки мәктәптән тыш үсеш программалы беренче чиратта балаларны яман юлдан саклап калырга сәләтле дип билгечләр. Тагын бер яңалык, быелдан Татарстанның 34 мәктәбендә тәрбия мәсьәләләре буенча киңәшче вазифалары да кертелә. У нас 734 советника в этом году вводятся в школах, и они станут связующим звеном в исполнении программы воспитания школы. То есть они будут работать непосредственно и с детьми, и с педагогическим сообществом, и помогать в исполнении тех задач, которые сегодня поставлены в деле воспитания подрастающего поколения. Узган уку елында республикада алдынгылар хәрәкәте старт алды. Алар барлык мәктәпләрдә ачылачак. Шуңа өстәп башлангыч сыйныфларда Орлят Россия дигән хәрәкәт тә ачылачак. Иҗтимагый хәрәкәт сәламәт һәм тәрбияле булуын үстерүгә йөз тотачак ди мәгариф һәм фән министрлыгыннан килгән кунак. Моннан тыш психологик сәламәтлек тә мөһим. Шуңа күрә Әлмәткә җыелган республика белгечләре өчен берничә юнәлештә гамәли семинарлар да оештырылган иде. Алар үз эшенә иҗади юнәлешне дә алды. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Бөтен дөнья татар конгрессының Ознакай җирле бүлеге җитәкчесе Зөлхия Миңнеханова үзенең 70 яшьлек күркәм юбилеен каршы ала. Татар халкының милли традицияләрен саклауда, мәдәниятне үстерүдә үзеннән зур өлеш керткән. Бүгенге көндә дә милләтпәрвәр хисләр белән янып яшәүче Зөлхия Гыймазетдин кызын котларга район башлыгы Марсель Шәйдуллин да килде. Халык белән, җитәкчеләр белән күпме бәйрәм, күпме чаралар үтте бит инде. Зөлхия Миннеханова 1953 елның 10 августында Мөслим районы Вәрәшбаш авылында дөньяга килә. Кечкенәдән җырга, моңга гашыйк талантлы кыз булып үсә ул. Үзенең бөтен гомерен мәдәният дөньясына багышлый. Балаларында да татар теленә, татар милләтенә мәхәббәт тәрбияли. Әнигә инде әлбәттә без бик рәхмәтле, чөнки ул безне шулай теге телебезне яратырлык иттереп, милләтебезне яратырлык иттереп, инде мәдәнияткә мәхәббәт тудырып, безне менә шулай тәрбияләде. Әнинең һәр вакыт күңеле яшь, һәр вакыт ул инде стильле иттереп киенә, матур иттереп бизәнеп куя. Безнең өчен үрнәк. Шундый ук матур, яшь, күркәм күңелле әнибез булып калсын. Безнең әбекәй иң матур, иң шибәр калсын, һәм мин аны бик яратам. Безнең бергә янәшәдә гел түгәрәк өстәләр янында җыелган насыйп булсын. Тигезлектә бергә тагын да күп юбилейларны каршыларга насыйп булсын. Тынғы белмәс Зөлхия ханым Миннеханова әле бүген дә мәдәният өлкәсенә хезмәт куеп, тылсым балалар иҗат төркемен җитәкли. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда физкультурачылар көнен билгеләп үттеләр. Бу профессиональ спортчылар бәйрәме генә түгел, аны спортка гашыйк һәм спорт белән сәламәт яшәү рәвешен янәшә алып барган һәркем бәйрәм итәргә хокуклы.
Россияда физкультураны масса күләм пропагандалау 1920 еллар ахырында башлана. Шул вакытта беренче спартакиадалар уздырыла башлый. Ил хөкүмәте сайлаган курс милләт сәламәтлеге сагында кала бирә. Физкультурачылар көне традицион рәвештә августның 2нче шимбәсендә билгеләп үтелә. Ничек кенә булмасын, ул беренче чиратта шушы өлкәдә хезмәт куючыларны берләштерә. Быел әле ул халыкара яшьләр көне белән дә туры килде. Әлбәттә, физик культура өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләре көне бүген халыкара яшьләр көне белән туры килде. Шуңа күрә яшьләр үзәге каршындагы мәйданда бүген төрле категориядәге талантлы яшьләребезне очратырга була. Алар иҗат итүдә, шул ук вакытта спортта да алдынгы уңышларга ирешүчеләр. Алдынгыларны бүләкләү тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов катнашты. Бәйрәмдә катнашучыларны сәламләп, ул спортта үсеш алучыларга уңышлар теләде. Калабызда һәм районыбызда тудырылган мөмкинлекләр хакында ассызыклады. Район спорт үсешенә өлеш керткән фидакарларга республика һәм район бүләкләрен тапшырды. Вот они, будущее спорта. Аплодисменты. Әлмәт районында яшәүчеләрнең 50%-тан артык, 60%-ка җитәбез инде, менә 58% тирәсе кеше актив физический культура белән шөгыльләнә. Менә бу ГТО нормалары яңадан кабат тергезү моңа этәргеш бирдеме? Бу санның артуына ничек уйлыйсыз? Әйе, бик нык этәргеш бирде. Бәйрәм программасы Калабыз халкы һәм кунаклары ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек итеп оештырылган иде. Ул спорт үзәкләреннән флешмоб, Калабыз иҗат бию коллективларыннан һәм барабанчылар чыгышы, дөрес туклануына, спорт диеталарының файдасына кагылышлы лекцияләрне үз эченә алды. Әлбәттә, инде төрле ярышлар да узды. Араларында панна футбол, армрестлинг, хобби-хорсинг дигәннәре аерата кызыклы узды. Бәйрәм бик ошый, безнең яшьләребез өчен шулай ешрак үткәрсәләр, мондый бәйрәмнәр бик шат булыр идек. Безнең яшьләр бик күңелле, бик спорт яратучан һәм актив, бик аларга ошый дип күрәм. Калабызның яшүсмерләр клублары һәм төрле остахана хуҗалары теләүчеләр өчен кызыклы остаханәләрдә уздырды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт чираттагы кабат спорт үзәгенә әверелде. Узган шимбәдә бездә Татнец хәйрия фонды тарафыннан оештырылган беренче фиджитал уеннарының финал ярышлары узды. Аңа әзерлек алдан башланып, июль айында 90-нан артык команда арасыннан финалистлар сайладылар. Финалда исә шуларның 24-се очрашты. Я здесь. Давай. Опа. Я тут. Уенчылар һәм тамашачылар өчен мавыктыргыч шоу программа ярышлар уздырыла торган урыннарда өстәлгән башка уеннар. Татнец хәйрия фонды оештырган беренче фиджитал уеннар истә калырлык булып чыкты. Бер якта виртуаль мәйданчык, янәшедә үк реаль мәйданчык. Фиджитал уеннарның асылы әнә шуннан гыйбарәт. Әлеге уеннарда барлыгы 90-нан артык команда катнашып, бүген финалда 24 команда очраша. Фиджитал уеннар цифрлы физик спорт төре. Аның кагыйдәләре бик гади. Башта уенчылар стимуляторда уйныйлар, аннары исәпне саклап, чын футбол кырына чыгалар. Барлыгы күбрәк гол керткән команда җиңүче. Нефтяник командасы хоккеисты Данис Зарипов виртуаль уеннарга карый көндәш белән чын мәйданда очрашуны хуп күрә. Ләкин кай вакыт кагыйдәләрне алыштырып башка форматта эшләп карауга да каршы түгел. Традицион хоккейдан аермалы буларак фиджитал уеннар кысаларында бозда капкачы юк, ә капка классик уенныкыннан 6 тапкырга кечерәк. Точность, тактика. Это самое главное. Уенчы Максим Кузнецов та шундыйрак фикердә. Ул Түбән Каманың Showtime командасыннан. Мы занимались достаточно давно уже баскетболом, участвуем в различных чемпионатах России, чемпионат Республики Татарстан по 3×3, также 5×5. Вот. Решили поучаствовать, потому что и в тех преуспеваем режимы, да, так скажем, и в виртуальном мире, и то есть, на площадке. Уеннар берничә локациядә узды. Футболны шәһәр стадионында уйнасалар, мисал өчен хоккей һәм баскетбол хоккейчылар әзерләү үзәгендә оештырылган иде. Җиңүчеләрне медальләр, дипломнар белән шулай ук акчалата бүләкләделәр. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә узган атнада нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган Альмет Oilers Cup турниры старт алган иде. Уеннар тәмамланды. Аның нәтиҗәләре алдагы минутта. Бүген сезон алды хоккей турнирының соңгы уены. Юбилейный Боз сарайында Татарстан һәм Башкортстанның Нефтебаш каласы исемен йөртүче калаларының хоккей командалары очраша. Альмет Oilers Cup уеннарының икенче көнендә Рубин Тарос белән очраша һәм төмәнлеләр 4-3 исәбе белән җиңү яулый. Шулай итеп, кичке уенда Бозда Нефтяник белән Югра очраша. Очрашуның башын хуҗалар бик актив үткәрә. Моңа өлешчә көндәшләрнең даими рәвештә ашчылыкта калуда ярдәм итә, тик нәтиҗәдә Югра җиңү яулый. Шимбер тәсендә үзәктә Югра белән Рубин көрәш җиңүче кубогына бара. Нәтиҗәдә төмәнлеләр 3-1 исәбе белән җиңә. Соңгы матчта Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасы Нефтекамскиның Таросын 5-2 исәбе белән җиңеп бронзага лаек була. Уенның иң яхшы уенчылары итеп Рубинның капкачысы Егор Назаров, Юграның сакчысы Алексей Кириллов һәм Нефтяникның һөҗүмчесе Александр Локтев билгеләнә. Иң нәтиҗәле уенчы Тарос командасыннан Иван Манин. Ознакай районында агымдагы елның 200-нче булып туган сабыйын тәбрикләү чарасы булып узды. Анда район җитәкчелеге, ЗАГС бүлеге гаиләләренең якыннары, хезмәттәшләре катнашты. Тулырак алдагы материалда. Гаилә һәркемгә кирәкле җылы учак ул. Шул учакның утын сүндермичә 6 ел тату гомер итүче Ринат һәм Светлана Гафаровларның шатлыклы минутларын район башлыгы Марсель Шайдуллин да уртаклашты. Сезне котлыйбыз. 3нче бала белән, иң беренчедән һәм 200нче бала ул безнең районыбызда менә быел шулай туры килде. Бәхет елмайды сезгә, Аллага шөкер. Шулай бәхетле булсыннар, балалар, бәхетле булсыннар, акыллы булсыннар. Кечкенә Ислам гаиләдә 3нче сабый булып туа. Әтисе Ринат Гафаров 87нче янгын сөндерү бүлегендә хезмәт итә. Әнисе Светлана Гафарова Ознакай үзәк сырхауханәсенең гинекология бүлегендә шәфкать туташы. Матур бер событие булды. Минем улым туды, 3нче бала семьяда. Хатыныма рәхмәт, балаларыма рәхмәт, ярдәм итеп торалар. Улы улым Илдан мәктәптә укый. 4нче класска барабыз. Рияна кызым садикта, 12 садик. И бәләкәй улым туды, Ислам. Гаиләләрне шулай ук район үзәк сырхауханәсе баш табибы Илдар Шихапов һәм 87нче янгын сөндерү бүлеге начальнигы Рөстәм Хайруллин котлап бүләкләр тапшырдылар. Рәхмәт бик зур. Матур гаилә булган өчен, тәртипле эшләгән өчен бик зур рәхмәт. Ознакай районында туган бер күп балалы гаилә артты. Гафаровлар гаиләсендә үскән сабыйлар бәхетле, тауфиклы булсыннар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Безнең редакциядә Бәби туе тапшыруыбызның монтаж операторы Олия Бәйрамалова Моратова тәүге тапкыр әни булды. Ул тормыш иптәше Рөстәмгә кыз бүләк итте. Аңа Камилә дип исем бирделәр. Көтеп алган сабыйны инде Бәби тудыру йортыннан өйләренә озаттылар. Олия кызын дөньяга китерергә ярдәм иткән медицина хезмәткәрләренә рәхмәтен җиткерде. Кызларын телекомпания безнең лаеклы алмашы итеп тәрбияләргә вәгъдә бирде. Яшь әти-әнине туганнары белән бергә без дә тәбрик итәбез. Камиләгә сау-сәламәт булып үсүен телибез. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.